үшін жан атам. Менә ничек уйлыйсыз? Менә бар шундый кешеләр, кемнәр өчен милләт мөһим түгел гомумән. Андый кешеләр бар. Аларга татарный, урысный, гомумән үзенең ничектер игътибар да итмәй дип әйтимме соң, ниндидер басым да ясамый үзенең милләтенә. Алай итеп яшәп буламы микән ни соң ул? Андый кешеләр дә юк түгел, бар андый кешеләр, арабызда да бар. Шуңа да карамастан, менә үзеңнең татар телең менә бит инде балалардан килә ул. Син аны үзең өйрәтәсең. Безнең өйдә бер урыс сүзе дә кысылмый. Шулайдыр инде. Юк, кысылмый. Без татарча сөйләшәбез, чиста. Мин инде әле энекәшләрнең, сеңелнең балаларына да әйтәм, кем русча сөйләшә? Татар кешесе белән татарча сөйләшегез дим мин. Рус кешесе белән русча сөйләшсеннәр. Телне бит беләләр. Шуңа күрә өйдә безнең татарча. Ачагында менә балачага укырга киткәч бит мәктәптә урысчалана башлый. Зөләйха бер ара урысчалап җавап бирә башлагач, миңа әйтәм, татарча да аңлыйм. Бу сүз булайрак була дим. Хәзер менә ул, без бит инде 8нче класста укыйбыз. Татарчаны гел әнинең теге авылда әллә кайчангы борынгы сүзләре белән әллә нәрсәләр әйтеп куя, шундый кызык. Әни әйтә, "Кара, минемчә сөйләшә" дигәндә. Менә ул хәзер уже кирип калган бит, балага ул сеңә. Үзеннән сеңә ишиндер, ана ата-анадан сеңә. Резеда ханым, сезне инде ничә еллар беләмәйме? Тик әле беренче тапкыр усаллыгыгыз бар икәнлеген күреп алдым. Менә теге кем русча сөйләшә дип әйткәндә, төс кыяфәтләрегез үзгәреп куйды. Усал дип, мин бик усал да түгел, мин хоры дип әйтә алмыйм, мин таләпчән. Ул менә шушылай булгач, шушылай булырга тиеш. Һәр нәрсәнең үз законы бар. Зөләйхага да әйтәм, кызым, мен әйтәм, шушылай булырга тиеш булай. Ничек инде ул, мен әйтәм, һәр нәрсәнең менә идән җыю турында китә сүз. Зөләйхага күрсәткән бит инде идәннән чүпрәкне сыгасың, ничек итеп каян башлыйсың. Эш тәртибе булырга тиеш. Юк, миңа алай ошамый дип, нәрсәдер артка басканда этеп җуа нене. Кызым, мен әйтәм, үзенчә җуа. Миңа шулай ошый ди. Кызым, мен әйтәм, һәр эшнең үз тәртибе бар. İden yuğunun da mı? İden yuğunun da üst tertibi var mı neyden? Şuna göre her işte tertip var. Şu tertipini saklasan o işke de onay bula. Yaşarga da onay bula. Менә ничек идән юырга, кайдан башларга, чүпрәкне ничек сыгырга дидегез. Менә тагын әйтик бер 3 элемент. Менә бала тәрбияләгәндә, аеруча кыз бала тәрбияләгәндә сезнең очракта ана кеше нәрсә сеңдерергә тиеш иңлек. Беләсезме, менә ана кеше тәрбияләргә тиеш кыз кешедә, әти кешегә хөрмәт. Ул булырга тиеш. Чөнки ата кешегә хөрмәт булса, ана кеше тәрбияләсә, ул үзенең ирендә, балаларына да шул хөрмәт була. Иргә хөрмәт булырга тиеш. Гаилә тулы, бәхетле гаилә булсын өчен хөрмәт булырга тиеш иргә. Икенчедән, хатын-кыз ашарга пешерергә тиеш. Һәм җыештыра белергә тиеш. Ул пөхтә булырга тиеш. Әгәр дә ялкау булмасын хатын-кыз, ул инде эшли белмәсә, кайбер әйберне ул өйрәнә, тормыш өйрәтә ишендәне. Барыбызны да өйрәтә тормыш. Ашарга пешерү, ул аны менә җыештыру, ашарга пешерүне хатын-кыз эш дип санарга тиеш түгел. Ул аның менә көн саен эшли торган эше. Менә йокыдан торып битне буяп, битне җуып, битне буйсың бит. Шундый булырга тиеш бусы да. Шуны ул менә анда кызык яңгырады. Битне юып, битне буйсың. Нәрсәгә юырга саб буярлык булган шейме? Менә хатын-кыз бит ул. Хатын-кыз үзен карарга тиеш. Менә Зөләйхага да шуны өйрәтәм. Чөнки ул хуш буйлар сибенеп, матур гына үзен карап, кулларын карап, тырнакларын карап, хатын-кыз үзен үзе карарга тиеш. Ул хәзер карый, бизәнекләр бара. Мәктәпкә мин аңа сүз әйтмим. Ул матур гына бизәнә. Чәчләрен карап, шулай булырга тиеш, кыз кеше бит ул. Мәктәптә нәрсә диләр? Бер нәрсә дә әйтмиләр. Һәм монда тагын стисигез калды, әйтеп кенә карасыннар. Мин алай усал түгел, мин шул хәтле. Юк, шуннан да беренче тапкыр сездә усаллык бар икәнен күрдем. Шалына. Юк, усаллык булырга тиеш. Алай гына булмый ич. Мин дөрес усал. Җүләр усал түгел, дөрес усал. Исемдә берсендә Туфан Миңнуллинның 75 яшьлеге уңаеннан ялгышмасам 70 яшьлеге микән театрда шаралар үтте балалар өчен. Һәм шунда балалар спектакльдән соң Туфан абыга сорау бирделәр. Туфан абый, сезнең хатыныгыз усалмы дип. Һәм бу беләсез нәрсә дип җавап бирде? Хатын-кыз усал булырга тиеш, кырыс булмасын диде. Менә. Димәк, сезнең очракта шул кирәкле, дөрес дәрәҗәдә генә усаллык бар инде. Шулай. Бик
юаш үзем. Юаш дип инде, ну таләпчәнлек инде ул. Таләпчән булырга тиеш. Нишләп ул монда ятарга тиеш? Нигә ул былай куелмаган? Менә шундый ниләрем бар инде минем. Аннары хатын-кызга килгәндә тагын бер хатын-кыз пункт. Менә ашарга пешерү булды, ир-атка хөрмәт булды. Менә шул алдан планлаштырып эшлим мин үзем. Һәр эшем минем планлаштырылган. Ничә сәгатьтә монда дигәндә bütün эшкә дә җитешеп була һәм bütün эшне дә вакытында эшләп була. Зөләйхага да шуны кертәсем килә, чөнки син мен әйтәм вакытыңны үзеңнең уйла. Аннарсы ул хәзер уйлаганда, менә кайбер кеше эшне эшли дә, шок катып тора, бу нәрсә булды микән дип. Тегенең результатын күреп, нәрсә булганын, ул инде кире булырга бәлки булырга, аны нишләп булай эшләдем микән дип шок катып карап тора, кем ярдәм итәр микән дип. Шуңа күрә эшне уйлап эшләргә кирәк. Андый булып турырга кирәктер ул. Белмим. Былай эшләсәң былай булырга может дигән әйберне уйларга кирәк. Былай булса яхшырак була, былай начаррак булырга мөмкин дигән әйберне уйлап эшләсәң, менә ул менә шуны да мин сеңдереп киләм инде. Монда якын тирәдәге энекәш сеңелкәшнең үземнең балаларга якын тирәләргә. Алар инде Зөләйха әйтә, әни, син бик усал ди Зөләйха диңа. Син бүтән кешегә баш ди. Ничек кызым әйтә, мин бер дә усал түгел. Син тегене дә ачуланасың, моны да ачуланасың, буларны да ачуланасың ди. Ну, әзрәк ачуланмыйчы да бул, мин бит апа кеше. Энекәшләрен дә мин контрольдә тотам, сеңелнең дә балаларын үзләрен контрольдә тотам. Ну, ансыз булмый, мин ярдәм дә итәм, мин әзрәк контрольдә дә тотам. Ничек хәлләр, белешеп, хәл-әхвал, шулай булырга тиеш. Шулай булырга тиеш. Бергә булышып яшәгәндә ул җиңелрәк яшәргә. Мондый апайым булсамы. Менә шундый минем принцип жизни дип әйтим инде, тормыш принцибым. Менә әйтик хезмәттәшләргә сез шулай ук таләпчәнме? Менә инде әйтик төрле дуэтлар башкардыгыз бит инде иҗат карьерасында. Башкарабыз да. Бүгенге көндә дә әйтик яшьрәк буын эстрада вәкилләре белән җырлыйсыз. Аларга карата менә ничек шундый ук таләпчәнлекне кабул итәме менә бүгенге яшьләр? Беләсезме, менә бүгенге яшьләр, менә мәсәлән мин эшләгән яшьләр, алар үзләре дә шундый менә таләпчән, bütün эшкә дә алар бик җитди карыйлар. Мин әле кемгәдер булай түгел тегеләй дип нәрсәдер шелтә, нәрсәдер ясаганым юк, алар миннән дә булайрак, менә яхшырак дип әйтимме? Шуңа күрә менә мин эшләгән кешеләр молодцылар, урысчалап әйтим әле. Миннән дә уздырып җибәрәләр. Менә бит хикмәт, Аннары инде менә шушы милли татарлык темасына кирип киттек бит инде. Менә сезнең фикерегезгә каршы килерлек түгел. Әлбәттә, һәр кеше өйдә иң беренче чиратта үзеннән башлап үрнәк күрсәтеп баланы өйдә тәрбияләргә тиеш. Менә шу ватан милли парварлыкка да татар телендә сеңдерергә тиеш. Бала телиме, моны теләмиме? Бар шундый кешеләр ничек тә өйрәнергә дә күбрәк инглиз теле кирәк, җәмәгатьчелектә анда укырга кергәндә, эшләгәндә рус теле кирәк, башта шунсын өйрәнсен әле диючеләр ялгыша инде сезнең фикерегезчә. Ул ялгыша, ничек ялгышмасын? Үзеңнең телеңне, туган телеңне ничек син белмисең инде? Менә бит күп телләр белүчеләр бар. Бүтән телне дә беләләр, 5, 6, 8 тел белүчеләр бар. Ничек син шушы телне белгән аркылы, шуларны өйрәнгәндә син үзеңнең туган телеңне, син әби бабаңның телен син белергә тиеш. Татар белән татарча матур итеп сөйләшәсең, башка тел кешеләре белән башка тел, инглиз теле дә кирәк. Аны да без өйрәнәбез. Но менә татар теленне син белергә тиеш. Менә шул гына. Безнең балалар бөтенесе дә белә. Битте китте, бүтән вариант юк. Юк. Бүтән вариант юк. Менә җыелалар инде кунакка, әйтик, берсенең туган көне. Киләләр, әйтик, кунаклар, туганнар, классташлары. Булсын ди шул классташлар арасыннан туган көнгә килгән шулай татар, тик ул русча сөйләшә, ул татар телен белеп бетерми, аның гаиләсендә сеңдермәгәннәр. Алардан урап булмый бит инде баланы урап калдырып. Ул мәҗбүр була аның белән русча сөйләшергә. Юк, менә безгә килүчеләр, алар инде урыслашкан. Әниләре татар булучылар да бар. Алар минем белән исәнмесез дип татарча сөйләшә. Резидапа сезнең теге татарча әйтергә тырыша, ул бу сүзне теге сүзне ничектер җөмлә төзисе итә. Менә аның Зөләйханың янындагы
дус кыздары менә шундый. Тәмам куркытып бетергәнсез икән. Мен киресенчә уйлыйм монда. Резида ханым дөресен әйткәндә, кеше теге сөйләшә алмый икән, аны теге ятка калдырмаска кирәк, аны Сүздә юк, русчасында кыстыра, татарчада әйтәсе килә. Мин дә кушып җибәрәм татарча булайрак ул дип. Шуннан соң җайланып китә. Ул да бер-икесе, ул бит колакка керә, ул бит сеңә. Ул аны менә хәзер татарча сеңдереп барган очракта, ул аны бер вакыт җитә, яшьнең бер вакыты. Ул үзенең татарлыгын искә төшерә. Сүзендә, көендә, горф-гадәтендә ул барыбер сеңеп бара, миңа калса. Шуңа күрә аны бар кертергә кирәк. Менә шунда. Менә монда кирип кала ул. Аннары искә төште, сез сөйләшергә тырыша дигәч, яшүсмер вакытта, теге бала чактар вакытта инде әнидә рөхсәт сорарга кирәк бит әтиенә урамга чыгарга. Шунда минем күрше дус малай, рус малае татарча өйрәнеп килә теге. Тәгаен җибәрсеннәр өчен. Теге әтиенегә татарча мөрәҗәгать итә дә рус малае, тегеләр йомшарып ярын чыгарып җибәрәләр. яхшы малай икән. Менә шулай яшәп ятыш малай. Резида ханым шаккаткыч сезнең милләт парварлык ташып тора икән. Шуннан да. Шулай булырга тиеш. Рекламага бүленеп торыйк.